Саумысыз милләттәшләр, без янәдән Себер татары авылында. Әле ул гына да түгел, бу авыл Сас авылларына карый. Димәк, монда уникаль культура, эксклюзив тапшыру булачак. Мондый чыгарылышларны экраннардан еш күрергә туры килми ул. Һәр өйдә диярлек менә шундый балатаход сазлыкта йөри торган машиналар бар. Монда әле 2 хәтта. Бу дөресен генә әйткәндә, бу җирлекләрдә бик кирәк әйбер, чөнки монда әйләнә тирәдә саз һәм инде әлеге авылларда иң беренче урында тора торган яшәү чыганагы ул урман һәм шул ук сазлык. Әхмәтулла әфәнде аның техникасына кемдер якын килгәнен күреп, өйдән чыкты булса кирәк. Сазлыкларны җиңүче кабынмаса, аннан файда юк. Йөртергә дә сөйләштек бит әле. Сазлык авылга терәлеп тора. Тик барыбер бу техника табигать байлыкларын алып кайтуда зур булышчы. Эй, капчыкларны таптама. Таптадыңмы? Әхмәтулла абыйның тагын бер осталыгы бар икән. Ул чыгып көймәләр ясый. Бу инде югалып барган һөнәр дип әйтсәң дә була. Хуш дип әйтәләр безнең телдә моны. Менә меткәләр. Менә буларны кагазын. Шуннан югартып утырасың. Югаргач менә моны белән язып килтерәсең шундай меткәгә. Тигез әйтәсең инде. Тигез әйтәсең өчен. Моны тигез алмадым спайлап. Бу ни әзерлән? Бу май белән сыланган. Нимә? Маймысың бу? Тоз смола дип атала бу. Смола. Нимәдән агачтан кайнаткан. Бу әзермесең инде бу? Агачтан кайнаткан. Ну, карагайны төбеннән кизеп аласың. Аны кайнатасың. Судамы? Мучкага кут ягасың. Шундай мучкага. Ул өстеннән ягыла, ул астыннан ага. Агып утырып. Шуны сылып үзеңнән әйме? Анда сылыйсың. Бу әзер көймәмесең инде? Әзер. Сез монарны кемнән өйрәндегез менә булай эшләргә? Минеңге тәтәләрем, бабаларым шуны белән ниткәннәр. Мин алардан күреп калган. Шулай өйрәнәсез. Рыбачит иткәннәр алар. Күлгә иженеп йөргәннәр моны белән. Моны белән иженеп китәләр күлгә. Балыгышлап алып киләләр. Сез үзегезгә генә ясыйсызмы, кешегә дә ясыйсызмы? Юк, бу минеңге 100тән ашу кыйма булды бу. 100дән артык? 100тән артык моны бу. 104нчеме ниме? Сез санап барасыз әле? Саныйм. Бу 104нче. Кайсы елларны мин 5-не, 6-ны чыгарган. Мондайны. 1 елда. 1 елда, 1 сезонда. Вагай районының үзенчәлекләре булып, ул да булса каберлекләрдә менә шундый буралар булуы, буралар белән уратып алуы каберләрне. Решеткәлләр, пилорамалар, тансык заманнар булган, бураларны инде үз кулларың белән дә бары тик балта белән генә дә эшләп куеп була. Аннары менә таш, бу якларда таш юк. Һәм инде менә кабер өстенә таш куймыйлар, чардуганнар. Менә шундый озынча итеп, әле ул аска күпме төшә, һәм менә шундый озынча итеп, матур иттереп, аны узорлап ясый торган, бизәкләп ясый торган булалар. Һәм менә 3 метр ай белән тәмамлана торган багана утыртып куялар. Кайбер җирләрендә, кайбер баганаларда монда кабер әһленең исемнәре, фамилияләр, елы, туган елы һәм үлгән елы язылган була күбесенчә. Песиләр тәмле тамак икәнен яшьтән үк беләбез. Менә бу мәче дә ниндидер тәмле ис сизгән бугай. Baralday.
Indi tüsün indi motor Oklı subhanallah, subhanallah. Мындай псилерни көргенибиз жок биздин. Яра мындай пси коршо алгач, юлубуздун бар деп ышанып калабыз инде, шуңа яхшыга юрык. Эми. Хайда киребиз эле, биз инде тәмлей бир пиширебиз дейдилер. Жирлер ризыкларынын эң тәмлисин мында Сибир татарлары яраткан эң тәмле ризыкларынын бирсин пиширебиз. Үзүм да билмейм дерсиңен айтканда. Биргешлербиз инде, эми. Сен менен белән киресиң мени? Чесин килмеймени? Яра айда киттик. Gide. Bismillahirrahmanirrahim deb boshlaymiz. Bunisi tenkesini o. Ayye, qosmaq dediler bizde qosmaq. Qosmaq tenkemi? Nu sizde tenke dediler bizde Mine bu indi. qosmaq. Balıqның qosmağı dediler. Balıqның qosmağı. Amına hazır men nemesini alıp batam. Soňaklaryň? Bizde ol oy qulaq dep atalardı. Oy qılaq. Oy qulaq meni gördüňmi? Oy qışadı mağlağı. Alaryny da alyp atasy. Atarız ayye. Mene qarayın ki balıqның oy qılığını alıp gitkenimiz soň. Күрәсеңме менә бу жабралары кап-кызыл бордовый ялаймы, кызыл. Значит, бабалык безнеңки свежий дип аталады. Оларда бу яс болсын бездә чишнәк. Теге якларда дип әйтәм инде мин. Менә инде бисмиллаһир-рахманир-рахим дип салабыз. Пирәүне салдык. Бу киселмидә менә, шул килешкенә пешерелә менә. Әйе. И менә булай салдык. Менә Бер-берсенә каратып. Ха-ха. Төстә йөрсәк алаймы? Әйтәләр, эртник сыман ятып йәйт дип. Мен эртник сыман яту менә булай була талаймы? Эртник сыман яту шулай. Эртник сыман. Эртник сыман. Например, ир белән хатын урманда төстә бер өйдә икәү калса ярамай тугай. Эртник сыман, алар эртник сыман ятып әтләр. Кына түгел. Төстә дип әйтәләр инде урманда. Урманда. Урманда шулай төс дип әйтәләр монда. Ни өчен төс дип әйтәләр? Мин уйладым загайма. Мин берничә көнлек монда төс дип әйттеләр миңа. Һәм мин уйладым, ни өчен төс икән? Аннары татар телендә шундый сүз чыкты. Мин беләбез бит инде. Төсе итеп саклады. Ул әниемнең төсе дип саклыйлар. Һәм теге төсе ул бик саклый торган әйбергә төсе дип әйтәләр. Сезнең урманга төс дип әйткәч, урман бик кадерле булып чыга. Шулай тоташтырып кылачагызмы? Әйдәгез. Монда ниләр, бизәкләр, узырлар кирәкме алай? Бизәмәсәк тә матур без. Мен инде беләсезме, үсте матур, кызыл булсын өчен менә буны мен алабыз да, шурын. Булаймы? Менә булай яшабыз. Менә моны. Әйе, кап-кызыл матур булат аннан соң. Космагын салып куйма ташка. Без буларны коннарын юабыз тагын. Ну, мен алай дип бүтән тәмен бетереп куясыз. Шулаймы? Менә хәзер 1 сәгать, сез хәзер нимә бишереп алган чакта бишетте, мин сезгә аны юлыгызга бермин, ярайм тамак. Всё. Колпорис киләйди менә. Әйтә йөрәк майым. Инде 16 бит, нимәсенә 30 бит ярайм тамак. Бу җылынган инде. Җылынган ат. Күпмәгә моны? Пешергән ул уже. Пеш. Күпмәгә җибәр. Уртага куйма. Монда куйма. Уртага. Бу ниде? Всё, утыстык. Инде яабы бисмиллаһир-рахманир-рахим. Всё, инде көтәбез. 1 сәгать вакыт башланды. 40 минут. 40 минут. Караңыз, секретарь. 40 минут. 15 минут. 40-45 минут үтте, һәм духовканы ачып алабыз. Безнең балыгыбыз әзердер. Ага. Куй инде монда. Монда куябыз. Әйе. Пешмәгез. Май салып чыгабыз. Тәмле йомшак булсын өчен. Тәҗирнәрәксен. Өстенәме? Ой, тәмле. Тәмле булыр алла теләсә. Oldu. Kovrek pişme bıçağını kendi. Demlişkesini çıkar bitin. Üstü görek. Istenrek. Әйе. Demlişkesi ak bitti. Ne değil mi? Ay.
Ашабыз. Ашабыз. Ай, üstü kız. Күрәсің мен мұнда шұрып басын. Әзірек ағыздым, әзірек. Бірней түгіл, біз аны. Астына бір нәрсе қыстырып қойық. Қыстырабыз. Мұндағы исләр. Ішкеткеш. Қамыр, суан. Балықның әшесі де жоқ. Жоқ, не ол әчі болырға дейш? Жоқ, түгі күл тәмі бола бет. Жоқ, біздің балықларының. Күл тәмі жоқ. Әміне тәмігіне болады. Аны міне бұл қамыры мен. Не көлінің балығы? Нешік дұрыс ошарға қамырын ләктіресің. Әзірек кіне. Балыға ләктіресің міне мұнда уылдығы білен бірге. Суғанын да ләксе яры. Тәмілі. Қамыр ясы білсең, бик жеңілгіне, құлайғына, оңайғына бір табада пішатырғана бір. Неше біз бик тез ясап қойдық бейтміз? 40 минут? Жоқ, ясап қойуға бигірек тез болды бейтана. Біз 10 минут ясадық мұйық ма? Бітін әйбір білен? 10 минут болды ма? Жоқ ма? Саз авыллары татарлары алар табигать балалары инде. Һәм табигатьне алар аналарын яраткан кебек яраталар. Иң тәмле балык үз күлләренең балыгы. Иң татлы җиләк үз сазлыгында үскән җиләк. Урманны да алар төс диләр һәм төсләре итеп саклыйлар. Үзеңнекен ярату һәм үз итү аларны бәхетле итә. Енді достар, Туғыз ауылында сізге өзіміздің 5 бармағыбызны көрсеткен кебек көрсеттік деп ышанабыз. Һәм менә бу мәркәзләрдән, шәһәрләрдән ерак булу да аны шундый үзенчәлекле ясагандыр да инде. Менә нәрсәне сиздек без? Ерак булса да, ул барыбер менә үзенең миллилеген, үзенең төсен саклап тора. Менә монда әле бүген дә ташландык авыллыгы сизелми. Монда рәхәтләнеп, гөрләтеп яшәп яталар. Балыкка да ириләр, пешерәләр дә. Һәм инде менә бу авылның да тарихы да һәм үзенчәлеклеге дә сакланып калсын дип без әле генә дугалар кылып чыктык. Һәм шул дугалар белән, сезнең дугаларыгыз белән юлыбызны дәвам итәбез. Сау булыгыз, милләттәшләр.